والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فإنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа һәм аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен бирсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятта әйтелә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән күп ирләрне һәм хатыннарны дөньяга чәчте. Бәлки, бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, ислам дине камил булган дин һәм кешенең тормышына кирәкле булган бүтән хөкемнәрен үз эченә алган дин. Ислам динендә бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешү һәм бәхетле булу сәбәпләре һәммәсе дә бар. Нинди генә яхшылык булмасын, нинди генә файда булмасын, һәрберсе исламда күрсәтелгән һәм ачыкланган. Һәм дә нинди генә начарлык, явазлык булмасын, ислам динендә ул эштән кисәтү һәм сакланырга чакыру бар. Яхшы сүзләр, сөенчеләр ислам динендә яхшы булып саналалар. Авыру кешегә дуга кылып, яхшы сөйдешле сүзләрне әйтү күркәм гамәл. Һәм мәсәлән, әгәр дә берәр кардәшебез авырып, хастаханәдә ятса, иншаллаһ терелерсең, иншаллаһ исән сау булырсың. Русча әйтмешли, "Да свадьба заживет". Шуның ише яхшы сүзләр, алар әлбәттә ислам динендә яхшы итеп кабул ителә. Ни өчен? Чөнки алар башланган эшне эшләп бетерергә ярдәм итәләр. Аллаһтан шәфкатьлелекне өмет итүгә ныгыталар, арттыралар. Һәм инде Аллаһтан эшнең яхшы тәмамлануына өметне көчәйтәләр. Һәм дә бар төрле борчулардан, моң-зарлардан кешене арындыралар. Һәм шуңа күрә без кешегә терелерсең, исән имин булырсың дигән сүзебез, ягъни аңа сөенче кертү, ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтленә, шәфкатьлелегенә бер өметне уяту кебек була. Һәм инде ул тагын да тырышып, тагын да тырмашып, бүтән сәбәпләрен куя һәм терелергә
ашыга. Кутси хадистә Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Минем кулым минем турында ничек уйласа, мин шулай булырмын" ди. Һәм мине зикр итсә, искә төшерсә, мин аның белән бергә булырмын дип әйтә. Ягъни Аллаһ ярдәменнән ташламас дип иманың камил булса, өметләнсәң, Аллаһ Раббыбыз сине чыннан да ташламас. Ярдәмен, җиңеллеген насыйп итер. Аллаһны искә алып, зикр итеп искә төшереп торса, Аллаһ Раббыбыз аңа ярдәме белән һәм киң ризык белән бергә булыр ул кеше белән. Ләкин Аллаһ Раббыбыз турында бузык уйлар, өметсезлек фикерләре булса, Аллаһ чыннан да бу кылын калдырыр һәм кайгы хәсрәтләре белән шушы кеше бер үзе калыр. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ул бүтән кешелеккә хаклык белән килде." Һәм аларны, ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәд кешеләрне кире Аллаһка кайтырга чакырды. Гыйбадәтне бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә һәм Аллаһка гына багышлагыз диде. Һәм тормышның җиңел һәм бәхетле мизгелләрендә дә, һәм дә авыр вакытларында да Аллаһка кайтыгыз диде. Аннан гына ярдәм сорагыз дип әйтте. Аллаһтан яхшылыкны өмет итегез диде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Ва иза саалака ибади анни фа инни qarib, уҗибу даъватад-да'i иза да'ан, фальястаҗибу ли вальюъмину би ла'аллахум яршудун." Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әгәр минем кулларым минем турында сорасалар, дөрестлектә мин аларга якын. Һәм дуга кылучының чакыруына җавап бирәм" диде. Һәм шуңа күрә алар, ягъни кешеләр, миңа җавап бирсеннәр, ягъни минем чакыруыма җавап бирсеннәр һәм миңа иман китерсеннәр. Бәлки шуннан соң алар туры юл белән барырлар дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз икенче аятында әйтә: "Амман юҗибул муттарра иза да'ah ва якшифус су ва ядж'алуkum хулафа'ал ард, аилахум ма'аллаһ, қалилан ма тадhakkarun." Дугасын кылган вакытта мохтаҗ кешегә кем генә соң җавап бирә? Һәм кем генә соң явызлыкны бетерә? Һәм сезне җирдә варислар итеп калдыра? Аллаһтан башка илаһ бармы? Бу турыда сез бик әз искә аласыз, бик аз уйланасыз диде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, чыннан да Аллаһтан башка кем генә соң безнең кайгы хәсрәтләребезне бетерә? Кем генә соң безне бәхетле кыла? Кем генә соң безнең дугаларыбызга җавап бирә? Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз тагын бер аятында әйтә: "Ва иза массакумуд-дурру фил-бахр, даллас ман тад'уна илля iyяh." Әгәр дә сезгә диңгездә булганда кайгы килсә, сез дуга кылып, ярдәм сорап ятканнар бөтенесе дә сезне ташларлар ди, калдырырлар. Һәм бары тик Аллаһ Тәгалә генә сезне калдырмый, сезне ташламый дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һавада булсынмы, самолет эчендә булсынмы, диңгездәге бер корабль эчендә булсынмы, нинди дә булса кайгы хәсрәт килә башласа, хәвеф хәтәр килә башласа, кешенең тормышында сораган, таләп иткән, нинди дә булса ярдәмчеләре, нинди дә булса төрле ырымнары берсе дә ярдәм итми. Әгәр дә ул нинди путларга табынган булса, берсе дә аның белән бергә булмый. Кешене кем генә коткара? Аллаһ Раббыбыз гына коткара. Һәм моны һәммәбез дә беләбез. Чөнки хәтта урыс телендә дә күбегезнең ишеткәнегез бардыр. Самолетта ди неверующих не бывает дип әйтәләр ди. Ягъни ушканда, куркыныч вакытта бүтән кеше Аллаһ Тәгаләгә кайта. Бүтән кеше аның турында искә төшерә. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, ничек кенә җиңеллек килдеме, ничек кенә котылдымы, ул һаман Аллаһ Тәгаләдән ерагая, аның турында һич тә уйламый. Һәм шуңа күрә авыр чорларда
бәлә казаларда кешенең сорарга, ялварырга бердән-бер Аллаһ кына кала. Ләкин әз генә хәле яхшырса, Аллаһтан борынын шиерә, төрле ырым-шырымнардан, харафәтләрдән яхшы хәбәр көтеп кала. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ ярдәме, бәхет, тынычлык, алар һәммәсе дә динебездә ашыктан-ашык күрсәтелгән юл белән генә сорала, дуга кылына. Кем ниндидер кеше ярдәм итә, ниндидер кеше саклый, нинди дә булса урын, ул безгә файда китерә, нинди дә булса ырымнар, харафәтләр, суеверийлар дип әйтик без аны русча, саклый дип әйтә икән, уңышны яки уңышсызлыкны китерә дип уйласа, бу җәмәгать бик зур адашу һәм бик куркыныч адашу булып, ялгышу булып тора. Әгәр ярдәмне, бәхет, шатлыкны Аллаһтан башка икенче бер заттан көтеп калабыз икән, бу Аллаһ Тәгаләнең бердән-бер Раббы, бердән-бер ризыкландыручы, бердән-бер саклаучы, бердән-бер ярдәм итүче дигән ышанышка, иманга хыянат күрсәткән кебек була җәмәгать. Һәм бу дөньясын да, һәм ахиретен дә югалтып, бәхетсезләр рәтенә керә ала. Чөнки бу ырымнар, төрле ярамаган эшкертүләр, динебездәге булмаган әфсен-төфсеннәр, алар һәммәсе дә җаһилият күренешләре. Алар һәммәсе дә җаһилият калдыклары. Һәм Муса пәйгамбәргә каршы көрәшкән Фиргавен һәм Фиргавенның кавымының эшләре җәмәгать. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә Фиргавен турында? Уйлап карагыз җәмәгать. Фиргавен һәм аның кавымы ничек иттереп Муса пәйгамбәргә әйтәләр иде? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Фаиза җаءатһумул хасанату قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون." Аларга, ягъни Фиргавен һәм аның кавымына яхшылык килгән булса, алар әйтәләр иде: "Монысы без булганга, безнең өчен бу ди, безнең сәбәпле" дип әйттеләр ди. Ләкин аларга кайгы, хәсрәт килсә, Муса һәм аның белән бергә булганнарга сылтадылар, алар белән бәйләделәр. Ләкин дөрестлектә аларның ырымнары, харафәтләре Аллаһта, ягъни Аллаһ тәкъдире белән генә туры киләләр. Ягъни Аллаһ Тәгалә теләсә була, Аллаһ Тәгалә теләмәсә, бу тәкъдирдә язмаган булса, нинди генә ырым булмасын, алар берсе дә тормышка ашмаячак. Нәрсә соң ул? Юраулар, ырымнар, русча әйтмешли суевериялар, нәрсәләр алар? Алар ишетелгән сүз, күренгән эш, кеше яки нинди дә булса вакыт, урын яки башка әйберләр кешегә кайгы, хәсрәт яки бәла, яки тормышына тәэсир китерә дип ышану, менә шул була ырымнар җәмәгать. Ягъни ниндидер кеше, ниндидер вакыт, ниндидер сүзләр минем тормышыма тәэсир итә, миңа бәла, каза китерә, мине саклый, миңа бәхет китерә дип уйлау, менә шул була җәмәгать ырымнар. Һәм җаһилият вакытында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга хәтле булган чорда гарәпләр нәрсә эшлиләр иде? Алар чыгалар иде сәфәргә. Һәм сәфәргә чыгыр алдыннан, әгәр дә берәр җирдә кошлар өйрө торган булса, алар шул өйрне куалы иделәр. Ташлар ыргытып, нитеп куалы иделәр. Һәм шуннан соң кошларның кайда очканын карап тордылар. Әгәр дә кошлар уң якка таба очсалар, димәк, сәфәр уңышлы була, димәк, яхшы була. Әгәр дә кошлар сул якка таба очкан булсалар, димәк, сәфәребез уңышсыз була. Димәк, каза киләчәк, хәвеф, хәтер булачак дип уйладылар. Һәм шулай итеп юрый иделәр. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шул бузык ышануларны, ырым-шырымнарны бетерергә
тырышты һәм хаклыкны җиткерде. Һәм андый күренешләр җәмәгать гарәпләрдә генә түгел, ләкин кызганычка каршы татарларда, үз халкыбызда да бик күп. Һәм мәсәлән, берәү кызгын тавышын ишетсә, начарлыкка юрый, берәү төрле чышпышларын укып саклана башлый, бу мине саклый ди. Берәү тупса аркылы исәннәшми, тупса порог аркылы исәннәшми, киргә кирәк ди, или син чык, или мин керәм ди. Берәү сишәмбе көнне бер үк тырнагыңны кисә күрмә дип әйтә. Берәү хәтта җәмәгать өеңдә бәхет шатлык килүен теләсәң, ишек өстенә ат дагасын казаклап куй дип әйтә җәмәгать. Күрәсезме, нинди адашкан ырымнар, хурафатлар, хәтта җәмәгать әле моннан да куркынычрагы. Кайсы бер шарлатаннар, әгәр дә нинди дә булса йортка килсәләр, әйтәләр, яңа йортың булса, ишеккә тишек кагып, ишеккә тишеп, дрель белән тишеп, шул тишеккә чөй кагып куярга кирәк ди җәмәгать. Агачтан ясалган чөй кагып куярга кирәк ди. Һәм шундый хәл булды. Берәү килде, бер гаиләгә шулай килеп керүгә, дрелен күтәреп, ишеген тишә башлады. Һәм шул йортта булган гаилә, алар гәрчә намаздан ерак булсалар да, иншалла мөселманнардыр, иншалла. Һәм алар хәтта намаздан ерак булган кешеләр дә нәрсә диләр? Бу нинди дин? Бу нинди ышаныч бу? Гомергә күрмәгән әйберләр дип шаккатып калдылар җәмәгать. Һәм шуңа күрә җәмәгать, бу кешеләр Аллаһ Тәгалә каршында бу фәтвәләре, бу сүзләре нинди авыр гынах икәнлеген бәлки күз алдына китермиләрдер җәмәгать. Нинди куркыныч адашу икәнлеген бәлки уйламыйлар да җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә шул адашулардан сакласа иде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: кем ырым-шырымнар, хурафатлар аркасында эшләргә теләгән эшеннән тыелып калса, ул Аллаһка тиңдәш китерде ди. Ягъни, ниндидер ырымны күреп эшләргә теләдең, ләкин тыелып калдың, йөрәгеңә курку керде. Бу җәмәгать нәрсә дигән сүз? Аллаһ сакласын. Ләкин бу Аллаһка тиңдәш китердең дигән сүз җәмәгать. Икенче бер сахих хадистә килә: ырымнарга ышанучы, күрәзәлек кылучы, яки шул күрәзәлекне кабул иткән кеше, сихер ясаучы, яки сихерне ясарга сораган кеше бездән булмас дип әйтә пәйгамбәрбез. Бездән, мөселманнар саныннан булмас ди. Нинди куркыныч сүзләр җәмәгать. Һәм шуңа күрә кем ырымнан куркып, эшен эшләмәсә, кайгыдан сакландым дип уйласа, чынлыкта аның кайгысы артыр гына, тынычлыгы югалыр гына. Һәм пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: ырымнарга бәйләнү ширк була ди. Ләкин бу эш һәрберебез белән дә булырга мөмкин ди. Ләкин шул эшне ничек итеп дәваларга, ничек итеп төзәтергә, ул Аллаһка тәвәккәллек кылу белән юкка чыга ди. Ягъни пәйгамбәрбез әйтә, һәрберебезгә тәэсир итәргә мөмкин бу ырымнар ди. Кемнең дә булса йөрәгендә әзме күпме калырга мөмкин шушы куркуы ди. Ләкин бу куркуны ничек итеп дәвалыйбыз? Ничек итеп моннан арынабыз, сакланабыз? Без йөрәгебез белән һәм бөтен ышанышыбыз белән Аллаһ Раббыбызга тәвәккәлләдек, Аллаһка тапшырдык һәм бөтен хәерлелекне бары тик аннан гына өмет итәбез дип әйтсәк җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз шул рәвешле безнең йөрәгебезне төзәтер җәмәгать. Шул рәвешле йөрәгебезне дәвалар. Һәм шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә кызгын тавышын ишетсәгез, юлда кара песи йөргәнен күрсәгез, йөрәгең тыныч булсын. Аллаһка тапшырдык, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләдек. Тормышта бөтен була торган нәрсә Аллаһ тәкъдире белән дип әйтик җәмәгать. Һәм шулай ышаныйк җәмәгать, йөрәгебез тыныч булсын. Һәм шушы сүзләр авызыбызда яки йөрәгебездә булсыннар җәмәгать. Кем инде әгәр дә бу гынахларны кылган булса, кем элек әгәр дә бу ырымнарны кулланган булса, һәм инде шушы эшләргә таянган булса,
ул җәмәгать әле исән вакытында тәүбә кылсын. Тәүбә кылырга ашыксын, ырымнарга ышану, ырымнарны куллану, гөнаһыннан чистарынырга ашыксын җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә гөнаһлардан арынырга һәм инде тәүбә кылырга чакыра. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Гүнах эшләп, үзләренә зыян салган минем кулларыма әйт: Аллаһ рәхмәтеннән өмитегезне өзмәгез. Дөрестлектә Аллаһ бүтән гүнахларны да гафу кыла. Дөрестлектә ул гафу итүче һәм мәрхәмәтледер дип әйтелә. Икенче бер аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Раббыгызның гафу итүенә һәм күкләр белән җир арасындагы киңлеккә тигез булган киң җәннәткә ашыгыгыз. Җәннәт тәкъва булганнарга вәгъдә ителгәндер дип әйтелә. Һәм шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә без элеккеге тормышыбызда, элеккеге гамәлләребездә бу гөнаһларны эшләгән булсак, бу әйберләрдән курыккан булсак, тормышыбызга тәэсир итә дип уйлаган булсак, җәмәгать, тәүбә кылыйк. Аллаһ Тәгаләгә кире кайтыйк һәм йөрәкләребездәге булган иманны ныгытыйк җәмәгать. Һәм Раббыбызга булган тәвәккәллекне көчәйтик һәм Аллаһ Раббыбыз кылган гөнаһларыбызны гафу кылып, изгелекләр эшләргә, хәерле гамәлләрне арттырырга насип итсә иде, һәм дә Фирдәүс җәннәтләренә кирергә барыбызга да насип итсә иде. Амин. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ani ва iyyakum бима фиhi минал аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين له الحمد الحسن والثناء الجميل. Хвала Аллаху, Господу миров, милостивому и милосердному, а также мир и благословление нашему пророку Мухаммаду, его семье и его сподвижникам. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в достоверном хадисе сказал: гарантируйте мне выполнение 6 вещей, и я вам гарантирую рай. Когда вы говорите, то говорите только правду. Когда вы даете обещания, то выполняйте свои обещания. Когда оберегаете свой аманат, то есть отданные вам на хранение, и оберегайте ваши половые органы от греховных деяний, понижайте ваши взоры и удерживаете свои руки от причинения вреда окружающим. Изначально, прежде чем поговорить об этом хадисе, я хотел бы обратить ваше внимание на то, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, при совершении этих 6 вещей, этих 6 дел гарантирует рай. Что такое гарантия? Как мы понимаем гарантию? Все мы ее используем, и каждый в торговле хочет себя обезопасить гарантиями. Ведь только тогда он может быть уверенным, что ни при каком раскладе он не проиграет. Когда мы покупаем что-нибудь в какой-нибудь сомнительной конторе и видим ее гарантию, мы относимся к этому с недоверием. Не доверяем мы им то, что они смогут нам починить через какое-то время. Но когда мы покупаем в каком-нибудь авторитетном и качественном магазине что-либо, то гарантии этого магазина нас радуют. Потому что каждый из нас хочет быть уверенным в завтрашнем дне. А что будет, уважаемые братья и сестры, если эти гарантии дает нам сам пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, последний посланник Аллаха перед судным днем, которого Аллах назначил поверенным на всей земле? Кто может быть авторитетнее, кто может быть правдивее из людей, чем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям?
И поэтому подобные хадисы, где пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, обещает рай, то мы должны радоваться этим хадисам. Мы должны радоваться этим словам и спешить совершать те дела, которые были обещаны и которые приводят нас к раю. И поэтому мы должны подумать, а что за дела, которые указаны в этом хадисе? Под силу ли они нам всем? Можем ли мы их совершить? И если мы увидим то, что эти дела, они очень легки, то это нас должно радовать еще сильнее. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, призывал нас совершить 6 дел, которые являются благими, хорошими делами. И тот, кто выполнит их при жизни, тому обещан рай. Аллах субханаху ва тааля в Коране говорит о рае: «Ва узлифатил джаннату лил муттакина гайра баид, хаза ма ту'адуна ликулли аввабин хафиз, ман хашия ар-рахмана бил гайб, ва джаа бикальбин муниб». А рай приблизится к богобоязненным и окажется неподалеку. Вот то, что обещано вам для каждого обращающегося к Аллаху и помнящего свои грехи и предписания религии, который боялся милостивого и не видя его воочию, и явился с обращающимся сердцем, им будет сказано: входите сюда с миром. Это день вечности, там для них уготовано все, что они пожелают, а у нас для них будет добавка. И первое дело, которое посланник Аллаха указал в этом хадисе, говорить только правду при разговоре. Верующий му'мин отличается от других тем, то, что он правдив в своих словах и не лжет, и старается на протяжении всей своей жизни придерживаться правдивости. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: будьте правдивыми, поистине правдивость приводит к благочестию, а благочестие приводит в рай. И если человек будет продолжать говорить правду и придерживаться правдивости, то он будет записан у Аллаха сиддиком, правдивцем. Второе же дело, которое упомянуто в хадисе, это исполнение данных обещаний. Быть верным каждому слову, держать обещания, качество богобоязненных и праведных верующих. И держание обещания, и на держании обещания построены многие взаимоотношения между людьми. И если обещания не будут выполняться, то потеряется доверие между людьми. И отношения только лишь будут разрушаться. И когда мы говорим эти слова, их придерживаться должны все люди, которые живут на земле. Потому что лишь только тогда для них будет благо во всем этом. Однако это очень сильно, то есть еще более это относится к нам, к мусульманам. К сожалению, но многие сейчас думают: мусульманин, обманет, мусульманин, там, не держит слова. Нет, это не так. Истинный мусульманин, он выполняет свои обещания. И поэтому это еще сильнее, еще важнее для нас, и мы еще больше должны выполнять эти предписания посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Третье дело – это оберегание аманата, данные вещи на хранение, будь это какой-либо предмет или просто слова, сказанные по секрету. И поэтому хранение аманата является признаком того, что вера человека совершенна. И когда мы говорим, доверяем что-либо другому человеку, то этот человек должен хранить. А не только так, по секрету всему свету сразу же всем разболтал, случайно жене, 3, 5, 10, и каждому то, что ему передали на ответственное хранение, этот секрет он рассказал. Это является большой ошибкой. И поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: верующий тот, кому доверяют люди свои имущества и свои жизни. Четвертое благое дело – это оберегание половых органов от греховных поступков, от запретных деяний. Аллах субханаху ва тааля говорит: «Валлазина хум ли фуруджихим хафизун, илля аля азваджихим, ау ма малакат айманухум,
فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Верующие – это те, которые оберегают свои половые органы от всех, кроме своих жен, или же невольниц, которыми овладели их десницы, за что они не заслуживают порицания, тогда как желающие сверх этого являются преступниками. И поэтому, уважаемые братья и сестры, в оберегании половых органов от грехов это и есть защита от зина, от прелюбодеяния, это и есть чистота семей, чистота потомства, чистота нашего общества, будь это нравственная чистота или чистота от всевозможных болезней. Пятое благое дело – понижение взоров на запретные вещи. Аллах Субханаху ва Тааля сказал: «Куль лиль му'минина ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуруджахум, залика азка лахум, инна Аллаха хабирум бима яснаун». Скажи верующим мужчинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои половые органы, так будет чище для них. Воистину, Аллаху ведомо о том, что они делают. Скажи верующим женщинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои половые органы. И поэтому в опускании взоров есть много польз для верующего, который дает ему сладость веры, твердость его сердца и чистоту его души. Также опускание взоров оберегает человека от наущений шайтана и отдаляет от прелюбодеяния, от зина. И шестое, последнее благое дело – это удерживать свои руки и себя от причинения вреда другим, потому что это является основой веры. Не навреди себе и не навреди другим. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говоря об этом, сказал: мусульманин – это тот, от вреда его языка и рук находятся в безопасности люди. То есть от вреда рук мусульманина и от вреда его языка должны находиться все окружающие люди в безопасности. И поэтому крайне важно, чтобы верующий не причинял вреда окружающим. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал в достоверном хадисе, сборнике Сахих Муслим: однажды один человек прошел мимо ветки возле дороги, увидел ветку на дороге и сказал: клянусь Аллахом, я уберу эту ветку, дабы она не причиняла неудобства мусульманам. И за это его дело Аллах вел его в рай. За это простое дело, казалось бы, одна ветка. А субханаллах, Аллах Субханаху ва Тааля смотрит на сердце этого человека. Что же его побудило это сделать? И таким образом этот человек будет в раю. И поэтому, уважаемые братья и сестры, я призываю себя, а затем и всех вас совершать эти 6 благих дел и получить награду у Аллаха, вечный рай с его благами, который обещал посланник Аллаха, совершившему эти дела.